Кеше башкаларга камилләшергә ярдәм итмәсә, үзе дә чын-чынлап камилләшә алмый дип язган инглиз романисты Чарльз Диккенс. Исәнмесез, бу белем дөньясы. Бүген без үзеңне камилләштерү һәм башкаларга да бу юнәлештә ярдәм итү турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Киттекме? Яңа мәктәп автобуслары кайда китте? Тигез хокуклар, мөмкинлекләре шикләнгән балаларны укыту кыенмы? Интернет йолдызлары, Суворов училищесы кадетлары нәрсә белән шаккаттырды? Республика мәктәпләре 120 яңа автобус алачак. Президент Рөстәм Миңнеханов мәктәп автобусларыннан символик ачкычны Татарстан мәгариф һәм фән министрына тапшырды. Балаларны белем бирү оешмаларына илтеп баруны оештыру, транспорт куркынычсызлыгын тәэмин итү. Булар барысы да белем бирү сыйфатына, балаларның тормышына ягынты ясый. Бу хакта республика башлыгы белдерде. Авылданмы, шәһәрдәнме, бар балалар өчен тигез уку мөмкинлекләрен бирү хөкүмәтнең дә, җирле хакимиятнең дә төп бурычлары. Яңа транспортны мәктәп автобусы федераль программасы ярдәмендә алып булды. Соңгы 3 ел эчендә барлыгы муниципалитетларга 350дән артык яңа мәктәп автобусы бирелде. Хәзер исә беренче 70 машина инде авылларга һәм шәһәрләргә кайтып китте. Кайсыларына бу хакта алга таба. Алышкычны министрга тапшырабыз. Калганнары сезгә. Бик зур рәхмәт. 120 яңа заманча сары автобуслардан символик ачкыч түгел, инде чын ачкычлар муниципаль берәмлекләре башлыклары алды. Автобусларның 70-і инде эшкә кереште. Район укучыларын өйләреннән алып мәктәпкә кадәр һәм кире кайтаруны оештыра. Бүген безнең республикада 861 маршрут буенча 810 шундый транспорт чарасы исәпләнә, һәм аларның саны арта гына бара. Бу мәктәп автобусы федераль программасы ярдәмендә мөмкин булды. Аның максаты авыл мәктәпләрендә белем бирүнең сыйфатын күтәрү, иң мөһиме ата-аналарга борчу тудырмау. Эти автобусы отвечают всем современным требованиям безопасности. И, конечно же, я обращаюсь к главам наших муниципалитетов, просьба обеспечить контроль эксплуатации транспортных средств, которые обеспечивают подвоз детей. Бүген авыл мәктәпләренә ГЛОНАСС плюс 112 спутник системасы белән җиһазландырылган автобуслар бирелә. Ерак авыллардан йөзләгән бала өчен бу мәктәпкә куркынычсыз һәм уңайлы юл ышанычы. Хәзер милли проектлар кысаларында мәгариф системасына зур игътибар бирелә. Сүз мәктәпләрне капиталь ремонтлау программасы, цифрлаштыру турында һәм әлбәттә укучыларны транспорт белән тәэмин итү турында бара. Урыннарда мондый ярдәмне югары бәялиләр. Безнең районда инде укучыларны мәктәпкә күчереп ташу 21 маршрут нигезендә көйләнгән. Узган елларны инде 10 ел эштә булган автобусларны алыштыру программасы бар иде. Шуңа күрә быел инде безнең 7 автобусны алыштырырга вакыт җитте дип әйтәсебез килә. Менә шуның 4сен бүген көндә тапшырырга, кабул итәргә җыенабыз. Әлбәттә, укучыларыбызга бу уңай мөхит тудыра. Вакытында дәрескә барып җитәчәкләр укучыларыбыз һәм шулай ук вакытларын сарыф итмәенчә тиешле вакытка өйгә дә кайтып җитәчәкләр, Алла бирсә. Автобус йөртүчеләр дә үзләренең яңа тимер атларының мөмкинлекләрен өйрәнергә ашыкты. Двигательне карарга, салон буйлап узып китәргә, һәркем җентекләп карап, шәхсән үзе дә инанырга тели. Алдагы эш тагын да уңайлырак шартларда үтәчәк. Әлмәткә 3 автобус бирделәр. Шундай яхшы, яңа, комфортабельный автобуслар. Автобус очень комфортабельный. Здесь, во-первых, очень много посадочных мест. Это очень важно. Здесь 2 входа, как вы видите. Бу мөмкинлекләрдән Татарстанның меңләгән укучысы файдалана ала. Аларның һәм әти-әниләренең мәнфәгатьләрендә соңгы 3 ел эчендә районнарда автобус паркын яңарту кысаларында 352 яңа мәктәп автобусы барлыкка килде. 118-е федераль һәм 234-се республика акчалары хисабына. Хәрәкәт итү мөмкинлеге турында гына түгел, сыйфатлы белем алу мөмкинлеге турында мөмкинлекләре чикле булган балалар белән белем бирү процессының барлык баскычларында эшләүче экспертлар фикер алышты. Тиз Бюдәрә университетында социаль инклюзия темасы буенча утырыш узды.
Сыйфатлы һөнәри белем бирүне оештыру, Татарстанда инвалидларны эшкә урнаштыру, Обилимпикс чемпионат хәрәкәтен үстерү, белгечләр төрле өлкә мәсьәләләрен кузгаттылар. Сүз уңаеннан Тизби университеты башка вузлардан аерылып тора. Биредә инвалидларны укыту, инклюзив белем бирүне үстерү буенча җитди чаралар үткәрү күздә тора. Мөмкинлекләре чикләнгән студентлар өчен махсус класслар бар. Бу тәҗрибә белән без бер уртаклашкан идек. Экспертлар фикерләрен Илвина Минебетдинова ишетеп кайтты. Без барыбыз да төрле, әмма хукукларыбыз тигез. Обилимпикс сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен һөнәри осталык буенча олимпиада. Анда 14 яшьтән алып 65 яшькә кадәр кешеләр 3 категорияның берсендә. Мәктәп укучылары, студентлар, белгечләр катнаша ала. Бүгенге көндә Обилимпикс халыкара федерация составына 46 ил керә. 2014 елдан башлап Россиядә әгъзалыкка кушылды. Татарстанда 5-нче төбәк чемпионаты узды. Барлык теләүчеләр чемпионатта бөтенләй төрле компетенцияләрдә катнаша ала. Барлыгы 76 компетенция ачылган. Алар арасына, мәсәлән, веб-эшләнмә, дизайн, веломеханика, шүлмәк ясаучы һәм бисероплетение керә. Быел ярышлар һөнәри белем бирү һәм югары белем бирү оешмаларының 33 мәйданчыгында узды. Пленар утырышта эшчәнлекнең төрле өлкәләре белгечләре, министрлыклар һәм иҗтимагый палата вәкилләре, шулай ук Обилимпикс милли үзәге җитәкчесе җыелды. Утырышта социализацияны үстерү, инвалидлык һәм сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән затлары һөнәри эшчәнлек белән тәэмин итү кебек төп темалар каралды. Салап алынган һөнәри өлкә аларның ихтыяҗларына җавап бирү һәм аларның мөмкинлекләренә туры килү бик мөһим. Если посмотрим наши компетенции международного чемпионата. Бүген Обилимпикс милли үзәге инклюзив белем бирүнең инвалид булган кешеләрне һөнәри яктан тәэмин итү системасын формальләштерү өчен һөнәри өлкә, иҗтимагый оешмалар, экспертлар берлеге белгечләрнең шартларын берләштерде. Хәрәкәт чемпионатта катнашучыларның һөнәри осталыгын күрсәтү, шулай ук эш бирүчеләргә чемпионат катнашучылары арасына хезмәткәрләрне үз компанияларына сайлап алу мөмкинлеге бирә. Чемпионат хәрәкәте кысаларыннан чыга торган яңа концепция барлыкка килә. Аңа катнашучы эш урынына И за первые 4 года охват участников в Обилимпикс вырос в 17, количество участников от республики выросло в 17 раз. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы цифрлы белем бирү мөхите проектның региональ өлешен эшләде. Аның төп бурычларының берсе кадрларны үзгәртү булды. Кадрлар белән эшләү буенча 2 юнәлеш булдырылды. Иннополис университеты идарәчә командаларны укыту белән эшләде. Җитештерүгә өйрәтү усталарын, укытучыларны 3 зур вуз, Казан федераль университеты, Үсеш һәм Мәгариф институты һәм Тизби идарә университеты укыттылар. Обилимпикс сүзе инглиз теленә мөмкинлекләр олимпиадасы буларак тәрҗемә ителә. Татарстан 6-нчы ел рәттән хәрәкәттә актив катнаша. Ярыш компетенцияләре һәм катнашучылар саны ел саен арта бара. Обилимпикс милли үзәге җитәкчесе Татарстан Республикасы хөкүмәтенә хәрәкәтне актив үстерү һәм милли җыелма команданы әзерләү өчен рәхмәт белдерде. 2021 елда 900-дән артык катнашучы һәм 900 эксперт конкурс биремнәрен бәяләүдә катнашты. Төбәк чемпионатын уздыруга республиканың барлык мәйданчыкларында 350-гә якын волонтер ярдәм итте. Төбәк чемпионатында җиңүчеләр ноябрьдә Мәскәүдә узачак инвалидлар һәм мөмкинлекләре чикләнгән затлар арасында һөнәри осталык буенча 8-нче ил күләм чемпионатта республиканы тәкъдим итәчәкләр. На самом деле результат Обилимпикс это Асылда Обилимпиксның нәтиҗәсе ул хезмәт белән тәэмин итү һәм безнең катнашучылардан югары дәрәҗәле остазлар әзерләү. Эш бирүчеләр чемпионатта катнашучыларга эшкә урнашырга, үз бизнесын ачарга, үз мәшгульлек системасында эшләргә ярдәм итәләр. Тизби университеты Обилимпик чемпионатында инде 3-нче ел катнаша. Быел төбәк чемпионатының эшлекле программасы кунакларын гына кабул итеп калмыйча, эш компетенция, банк эше, психология һәм тәрҗемәчеләр буенча эш мәйданчык ачтылар. Анда 50 волонтер, 34 катнашучы, 20 эксперт һәм 20 озата баручы эшләделәр. Я говорю о детских садах, школах, центрах занятости, вузах. 2022 елның майында Обилимпикс 10-нчы халыкара чемпионаты узачак. Чемпионатта катнашучыларның барысы да төрле, әмма мәйданчыкта алар көчле һәм яхшырак булырга әзер. Бу ярыштан күбрәк, бу чын бәйрәм. Чемпионат амбициоз профессионаллар өчен үзе турында белдерү, җиңүләргә һәм камилләштерүгә беренче старт бирү мөмкинлеге.
Суворов училищесі кадетлары Instagram йылдызлары булды. Сүз нәрсә турында икән? Бу хакта Нияз Рахман. Сезнең игътибарга мәгариф һәм балачак дөньясыннан иң кызыклы интернет яңалыклар җыйган аның автор рубрикасы. Исәнмесез? Мен Нияз Рахман һәм безнең традицион кызыклы тәнәфес сәхифәсенә чират җитте. Укытучыларга нәрсә өчен рәхмәт әйтәләр? Винни-Пух күперен сатканнар һәм маскаларны ничек юкка чыгарырга? Булар хакында алдагы минутларда. Сүзне үзебезнекеләрдән башлыйк әле. Казанның Суворов исемендәге училищесы төшергән кыска метражлы фильм трейлеры интернетны яулый. Аны берничә көн эчендә 1 миллионнан артык кеше караган. Кыска метражлы «Контейнер 2» дип аталучы фильмны «Кадет карашы 2021» дип аталучы конкурс кысаларында төшергәннәр. Сценарий буенча герой башка илләргә мөмкин булмаган технологияләрне кулланып, бабасын коткару өчен 1944 елга кайта. Кыскасы, сөйләргә түгел, бу фильмны карарга кирәк. Давайте, приступайте быстрее, пока юнкерсы не налетели. Татарстанның Затон мәктәбе төшергән ролик шулай ук зур игътибарга лаек. Ул Россия күләм сыйныф җитәкчеләре форумы гимнына эләккән. Онлайн форматта узган бәйгедә Кама Тамагы районыннан Татьяна Шулаева белән Светлана Әскәева эләгә. Алар бәйгедә Татарстан данын яклый. Менә бит безнекеләр каяда булдыра. Укытучыларга сез нәрсә өчен рәхмәт әйтәсез? Чираттагы сораштыру шуңа бәйле. Беренче урында балага игътибар, ягъни шәхси мөнәсәбәт булуы традицион ятәниләр. Икенче баскычта сыйфатлы ашау. Өченчедә өйдә кебек булган мөхит тудырган өчен һәм кызыклы дәресләргә рәхмәтле диләр. Мәктәптәге шундый тәблик компотлар өчен ничек рәхмәт әйтмисең инде? Коронавирус пандемия чорында биткә кия торган маскалар көндәлек әйбергә үрелде. Аягына кермә, нинди генә оешмага аяк басма, аннан башка өйдән чыгу юк. Ләкин алар белән бөтен чүплекләр тулган еш аяк астында аунап яталар. Бер көнгә планетада 6,8 миллиард битлек кулланыла һәм шуларның 75% океан суларына эләгә дип чаң суга белгечләр. Варшава укырлары студентлары исә бу проблемадан чыгу юлын таба. Алар бу битлекләрне эшкәртә торган җайлама уйлап тапкан. Әлеге махсус аппарат аны вак кисәкләргә бүлеп, җип барлыкка китерә. Аны киләчәктә исә шимал буларак 3D принтерда кулланырга була икән. Винни-Пух күперен сатканнар. Бу шаяру түгел, рәсми хәбәр. Лондон шәһәрендә урнашкан әлеге күпер аукционда 131 мең, 16 мең фунтка китә. Сатып алучының исеме билгеле, ул Уильям Саквиль, җирле граф. Мин бу күперне сатып алуым белән бик бәхетле. Ул кая торган, аны шунда урнаштырачакмын һәм дөньядагы барлык балалар аны күрә алачак түгел. Күпер исә 1907 елда төзелгән була, 1920 елда Милан улы Кристофер Робин белән анда пүчтәкләр дигән уен уйлап таба. Суга таяк атасың да, кемнеке беренче булып финиш сызыгын кискәнен көтеп торасың. Әйдә, сез дә искә төшереп китегез әле. Его сняло управление здоровьем и безопасностью и бросило в лесу. Его накрыли, но он почти сгнил. Кто-то должен был вмешаться. К сожалению, эта честь выпала мне. Но ведь это такой знаковый предмет. Многие выросли на картинках Винни-Пуха и Кристофера Робина, выглядывающих из-за перил. Казанга Россия футболчылары килде. Хәзер ил җыелмасында уйнаучылар гына түгел, моңа кадәр чыгыш ясаганнар да. Алар исә төрле мастер-класслар бирә, балалар белән очраша, хәйрия акцияларында катнаша. Бу атнада Казан малайлары да читтә калмады. Футбол серләре хакында Казанның Үзәк стадионында легендар уенчылар Александр Филимонов, Егор Титов, Дмитрий Оленичев сөйләде. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Сез дә йолдызлар рәтенә эләгә аласыз. Мәктәп тормышына багышланган кызыклы видеоларыгызны безгә җибәрегез. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга кушылыгыз. Балаларыбызны өйрәткәнгә без барыннан да үзебез ышанырга тиеш, дип әйткән Америка Кушма Штатлары президенты Нобель премиясе лауреаты Вудро Нильсон. Игелеккә ярдәм итәргә өйрәник. Сау булыгыз.